Сәлем, дуслар. Сәлем. Менә Айнур килгәч, ял итәргә була. Айнур килгән өчен ни булды? Ашыгыч рәвештә тест үткәрәләр. Тест? Математикаданмы? Тарихтан? Уфаллан физика буенча. Киләчәк. Яңа предметме? Мәктәпләр арасында тест үткәрәләр. Гадәттәгечә бер көн кала. Иртәгә дедлайн. Утыр яз. Җир шарының стратегиясе. Ну ярый, кирәк икән язам. Минем килеп чыкмый. Буш-баш. Кемнең нинди идеялары бар? Минем гадәттәгечә, без космоска чыккач, анда колониялар төзегәч Марска очабыз. Анда бушлай фатирлар, эш, яңа перспективалар. Нинди гади хыяллар. Мин, мәсәлән, дөнья буйлап сәяхәт итәргә мөмкинлек биргән порталлар турында уйлыйм. Керәсең, кодны кертәсең. Хоп, яңа шәһәр, яңа кешеләр. Идеаль тормыш. Самолетларны куясың. Алар иске гореф-гадәтләрне яраткан кешеләр өчен булачак. Мин дә транспорт проблемаларын шишәр идем. Әлбәттә, һәр көнне шул кадәр йөгереп йөргәч, сиңа кирәктер. Ә мине ашау проблемасы борчый башлады. Ул вакытта ашамлыклар урынына сироплар, дарулар булыр диләр. Куркыта. Ул чакта бәлешләрдә, пәрәмәчләрдә матур гадәткә әйләнәчәк. Асу, син нәрсә язасың? Минем зур инвест проект. Соннарны карыйм. Миллионлап идея бар. Аңлашылды. Синең эшең хәтәр. Ә минем ял итәсе килә, егетләр. Нинди эш, нинди планнар, рәхәтләнеп йоклыйсы килә. Фикерләрегезне тыңлап, мин дә нәтиҗә ясадым. Әйдә, нинди нәтиҗә? Мин укытучы булам. Ник алай? Карагыз. Без барыбыз да эшлибез, интегәбез, уйлыйбыз. Укытучыбыз кайда? Аның эше җиңелрәк. Шуңа укытучыны робот белән алмаштырырга кирәк. Балаларны машина укытачак. Балаларда машина укыткач, бала үзе дә машина булачак бит. Шын ризык урынына сироп эчепме? Әлбәттә. Алсу Дамировна, әмма сез робот булсагыз, без моны ничек белер идек? Минем сабырлыгыма карап, Азат, синең сорауларыңа робот кына җавап бирә ала. Кем әзер?